Эфирда уймак тапшыруы. Күпләр әйтә, кешенең кулында ун бармак дип. Ләкин мен сезгә хәзер аны кире исбатлап күрсәтәчәкмен. Карагыз. 1, 2, бу өчесен санамый торабыз. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Күрдегезме? Ә хәзер мен сезгә безнең уймак тапшыру уеннан уймак чыгармаганын исбатлап күрсәтәчәкмен. Безнең белән бергә булыгыз. Егетләр, кызлар янына йөгерәм. Сәламнар! Сәламсез! Ничек кәефләрегез? Әйбәтме, шәп, яхшыдылар. Минеке дә бик яхшы, менә сезне күргәч тагын да яхшырып китте. Әйдәгез сезнең белән танышып китик әле. Сезнең командагызның исеме ничек? Лицей йолдызлары. Лицей йолдызлары. Ни өчен? Чөнки без лицейда йолдызлар һәм бөтен конференцияларда, бәйрәмнәрдә катнашабыз. Димәк, сез актив укучылар булганга инде шундай исем алырга булдыгыз. Аңлашылды. Менә көндәш команданың исеме ничек икән? Акбарс. Акбарс. Карагыз әле ничек туры килгән. Без әлеге вакытта бүгенге уеныбыз безнең Акбарс көрәш сараенда узачак. Һәм әлеге команда үзенә шундый исем алган. Сез уңыш китерер дип алдыгызмы әлеге исемне? Ни өчен алдыгыз? Чөнки Казанның иң көчле хоккейның команда ул Акбарс дип атала. Без үзебезне бик көчле дип уйлыйбыз. Шуңа күрә шул исемне үзебезгә алдык. Әле сезгә менә шушы бинада ярдәм итер дип уйлыйсыздыр инде. Шулаймы? Ярый, алайса сезгә ике командага да уңышлар телибез. Шулай итеп, уймак тапшыруын башлыйбыз. Беренче тур. Киттек. Минем исемем Алия. Мин 149-нчы лицейның укучысы. Мин биюгә йөрим, музыка мәктәбендә шөгыльләнәм. Волейбол уйнарга бик яратам. Театр студиясында уйныйм. Минем исемем Азалия. Мин 149-нчы лицейда укыйм. Мин биюгә йөрим, волейбол белән шөгыльләнергә яратам. Минем исемем Амир. Мин 149-нчы лицейда укыйм, 6-нчы А сыйныфта. Мин баскетбол, волейбол, футбол яратам, уйнарга. Минем исемем Амир. Мин 149-нчы лицейда укыйм. Футбол, волейбол һәм баскетбол уйнарга яратам. Минем исемем Лия. Мин биюгә йөрим, Шишмә группасына. Аннан театр белән шөгыльләнәм, волейбол белән шөгыльләнәм. Бик күп конкурсларда уйныйм. Миңа мәктәп бик ошый минем. Минем исемем Тимур. Мин 149-нчы лицейда укыйм. Мин футбол, волейбол һәм баскетбол уйнарга яратам. Дуслар, кызлар, егетләр, уйныбызны башлаганчы сездән сорыйсым килә. Сезгә күбрәк нинди бәйрәмнәр ошый? Бәйрәмнәрне бөтенләй гомумән яратасызмы? Әйе. Яратасыз. Менә нинди бәйрәмнәрне яратасыз? Туган көн, яңа ел. Туган көн? Яңа. Яңа ел? Ничек яңа ел? Без күбрәк ял итәбез. Чынлап та укучылар бу вакытта күбрәк ял итәләр. Карале, Әмир, нинди безнең? Укыйсы килми әле? Юк, белмисең. Сезгә күбрәк нинди бәйрәмнәр ошый? Яңа ел. Яңа ел сезгә дә ни өчен? Ял итәсегез киләме, Әмир кебек? Әйе. Һәм тагы бик күп безгә тәмле ризыклар, конфетлар бирәләр. Чынлыкта да шулай. Карагыз әле, яңа ел бәйрәме менә сез әйткәннән соң миңа да күбрәк ошый башлады. Димәк, аңлагансыздыр, бүгенге тапшыруыбыз безнең уеннар белән бәйле булачак. Хәзер безнең беренче турда катнашу өчен үзегезнең командадан бер кешене сайлап алыгыз. Сезгә вакыт бирәм, әйдәгез, сөйләшегез. Булдымы, сез әзерме? Булды. Кемне сайладыгыз? Мине. Сезнең команданы кемне сайладыгыз? Әмирне. Әмирне. Ни өчен Әмирне сайладыгыз? Чөнки ул безнең сыйныфта иң көчле спортсмен дип мин уйлыйм. Минем фикерем шундый. Синең фикерең шундый, иң көчле. Әмир, карале, сине ничек мактап торалар. Аңлашылды. Карагыз әлеге турда безнең Әмир Әмиргә каршы көрәшәчәк. Мин дә алдан ишетеп торамын, безнең командалар Әмир дип кычкырып торачаклар, ләкин менә кайсы Әмир җиңәр икән, бик тиздән без беренче тур башлыйбыз.
Менә инде уен мәйданына килеп тә җиттек. Әлеге уен безнең чыршы дип атала. Әйдәгез әле шулай дип атыйк. Менә сез барыгыз әйттегез яңа ел дип. Шуңа әлеге мин сезгә ошаган, сез яраткан булсын дип чыршы уенын уйлап таптым. Сезнең кайсы команда беренче башлый? Сезнең башлыйсыз килә. Аңлашылды. Әйдәгез сезнең кагыйдәдә аңлатып китәм уенның тәртибе ничек уйналганын. Килегез монда. Әлеге турда катнашу өчен безгә командадан бер чыршы, бер санап баручы һәм бер йөгерүче кирәк булачак. Чыршы дигән катнашучыбызга без каптыргычлар каптырабыз. Нәкъ шулай, ләкин аны без түгел, көндәш команда каптырачак һәм инде безнең йөгерүче кешебез 1 минут вакыт эчендә шул каптыргычларны күбрәк итеп җыярга тиеш булачак. Безнең әлеге турдагы төп героябыз, безнең катнашучыбыз, ул инде безнең тиз арада йөгереп әлеге каптыргычларны 1 минут эчендә алып килергә тиеш булачак. Һәм аннары без ике команданың кайсысы күбрәк энеләр җыганны чагыштырачакбыз да, шулай итеп җиңүчене билгеләячәкбез. Менә инде безнең чыршы Тимурыбызга без каптыргычларны элеп чыктык. Безнең Азалибыз әзер, Әмир әзер. 1 2 3 киттек. Санап барыйк, әйдә. Кычкырып санап бар. 1 Алынмый калды энеләребез. Әлеге каптыргычлар безнең Тимурга шуны хәтле ныгытып эләккәннәр, хәтта алынмыйлар да, шулай бит Әмир. Әмирнең хәле беткән. Йөгерә. Хәзерге вакытта безнең 43 секунд. Бик аз вакыт калды, унау булды. 53 секунд. 2 секунд. Һәм вакытны туктаттым. Әлегесен инде санамый, без 13 булмый, безнең 12 була, чөнки берсен алып куям, чөнки инде мин вакытны туктатканда син әле безнең Тимур янында калгандың. Әмир, син әзерме? Әйе. Син әзер булсаң, 3 2 1 киттек. Санап бар, кычкырып. 1 Сездә карап барыгыз, 2-не алып килмәсен, ярыймы? 4 5 25 секунд. Менә сарылар күп вакыт дип ничә дип алар инде борчыла башладылар ахрысы. 7 31 секунд. 8 9 10 Унау. 45 секунд. Әмир без инде борчыла безнең. 11 12 55 секунд, 56 секунд. 13 Булды, вакытны туктаттым. Әлегесен санамый ничә булды? 13 булды. Карагыз әле, ничек шулай килеп чыккандыр. Алдагы безнең турда кайсы команда җиңәр икән? Бик тиздән белербез. Ә без киләсе турга киттек. Алга. Менә шулай җитез генә өлгергәнә икенче турга килеп тә җиттек. Карагыз әле, командалар, мин инде сездән сорадым. Бәйрәмнәр яратасызмы? Сез инде әйтегез яратам. Ә менә айыра беләсез микән сез әлеге бәйрәмнәрне? Әйдәгез биргә килегез. Бу нинди бәйрәм? 1 май. Монсы. Сабантуй. Монсы. 1 сентябрь. Монсы. 8 март, Монсы. 23 февраль. Аңлашылды, бәйрәмнәрне беләсез икән. Ә менә киләсе турда үзегезнең командагыздан катнашучы кешене беләсез микән? Әйдәгез аны да белеп карыйк. Әйдәгез сөйләшегез, киләсе турда катнашучы кешене сайлап алыгыз. Кемне сайладыгыз? Азали. Азалин сайладык. Ә сез кемне сайладыгыз? Сине сайладылар. Ни өчен? Чөнки ул бик җитез. Бик җитез. Аңлашылды. Азали, килегез минем янга бирегәрәк. Үзегезгә әлеге 6 сурәттән бер сурәтне сайлап алыгыз. Син моны сайладың. Син беренчесе. Аңлашылды. Алыгыз үзегезнең рәсемнәрне.
Икенче тур безнең еланнар яратучылар өчен, чөнки безнең монда катнашучыларыбыз еланнар кебек шушып безнең рәсемне җыярга тиеш булачаклар. Аларның рәсеме 5 өлешкә бүленгән. Ягъни алар бер сызыктан икенче сызыкка барып, шул өлешләрне алып кайтырга тиеш булачаклар. Ничек итеп? Әлбәттә инде елан төсле шушып. Әзер булсагыз. 3 2 1 киттек. Лия. Лия. Давай, Лия. Давай. Быстрее. Иди. Давай, быстрее. Лия. Sizga komandalar. Әйдәгез командалар без ярдәм итегез куярга. Турып басырга ярамый безнең. Тезләрдә баралар, ләкин тезләр бары ярамый, чөнки инде ул безнең турып баскан дип санала. Алай барырга ярамый кызлар. Сөйнеп торасыз инде, бәлеге турда катнашмаган өчен кызларга бүтән авырлыкны бирделәр дә инде сөйнеп торалар. Афәрин егетләр. Аха, менә безнең монда иратып торалар, ничек итеп кирәк икән йөргә икән. Давай. Аха, безнең яңа усуллар. Ләкин безнең кырыйга мәйданны кырыйга чыгып киттеләр. Давай. Лия, давай. Аха, карагыз, безнең кызларыбыз яңа усуллар таптылар. Хәзерге вакытта алар безнең 3 кисәкне алып киттеләр. Менә инде 4нче кисәкне алып килделәр. Әйе. Лия, үзгенә кырыйга китте. Ор, бер-берегезне кыйнамагыз, барыгыз өлгерәчәк алып килергә. Әйдә. Ноги выпрями. Аякларны турай. Бердән басыр. Ой, әзеңне битенә сукмады. Әйдә тизрәк. Әйе, хәзер тизрәк җый аларны. Лия, быстрее, они уже забирают. Әйдә, тизрәк. Тизрәк җыярга кирәк безнең сурәтебезне. Әйдә, тизрәк. Все. Булды. Без инде бер күзле дусларыбыздан сорадык, кайсы команда беренче булып сурәтне җыеп бетергәнен. Һәм алар безгә әйтте. Әйе, безнең әлеге дусларыбыз, алар бик күп һәм алар әйтте, 2 командада бер үк вакытта сурәтне җыеп бетергәннәр дип. Афәрин командалар. Без сезне котлыйбыз, чөнки сезнең һәрбер командага берешәр балл бирә. Әгәр дә инде карасак, гомуми исәпне сезнең командагызда 2, ә сезнекендә 1. Ә 3нче турда кайсы команда җиңер икән? Без моны бик тиздән белербез. 3нче тур киттек. Менә шулай җитез генә өлгер генә 3нче турга килеп тә җиттек. Командалар, сез арадыгызмы? Юк. Арамадыгызмы? Хәлегез калды димәк. Әйе. Аңлашылды. Димәк, әйдәгез озакка сузып тормыйбыз, сөйләшеп тормыйбыз. Алдагы турда кем катнашмады, шул бер адам сикереп чыксын. Әйе, менә шулай безнең сикереп чыктылар Алия белән Тимур. Әлеге 3нче тур җәү йөрергә яратмаучылар өчен булачак. Чөнки безнең монда катнашучыларыбыз бер аякта сикереп йөрергә тиеш булачаклар. Ничек итеп, әлбәттә инде безнең авырлык сана торган гыребезне аякларына куярга һәм сикерергә. Ничек булганын үзең күрерсең. Син әзерме? Безнең алдагы аксызыкны күрәсеңме? Әйе. Сиңа анда хәтле барып җитәргә кирәк була. Әзер булсаң, 3 2 2 1 киттек. Әйе, менә шулай безнең кул чабып торалар. Лия. Әйдә. Вакытны туктаттым. Безнең Алияның вакыты 11 секунд. Афәрин, ничек булды? Син уланга караганда җиңелрәк булдымы, әллә инде авыррак булдымы? Җиңелрәк булган. Җиңел булды, ләкин авыр дип уйлаган идең. Әйе. Бик авыр, ләкин җиңел булды. Хәзер Тимурны тикшереп карабыз, аңа ничек булыр икән? Әзер булсаң, 1 2
Yo'q, shoyari G'alazrak Timur bilan 1, 2, 3 ketdik. Ketdi bizning. Ayda. Aferin, vaqtni to'xtatdim. Timur, sening vaqting 14 sekund. Ali, seniki necha edi? 11. Seniki 11 edi. Demak, qaysi komanda jinggan? Akbars komandasi jinggan. Aliga vaqtda bizning hisob 3 ga 1. Lekin hali sizningda jinglarga mumkinchiligingiz bor. Biz endi buni 4-turda ko'ramiz. Ketdik, oldig'iz, ketdik. Mana shulay tezgina, ilgarigina, tezgina bizning 4-turimizga kelib tashitdik. Nihoyat 4-turga kelib tashitdik. 4-tur bizning odatda estafeta bo'ladi. Bizning qatnashuvchilarimizning maqsadi tez orada plastilindan hamda endi suv shatirgan toyoqlardan monora tuzirga. Nega monora bo'lashaq? Sen hozir ko'rarsan. Sizga umushlar tilim, aydagiz 3, 2, 1 ketdik. Shugalarga oradingizmi? O'tirib turasiz. Agar oragan bo'lsangiz, bizning komandalarimiz endi kuch to'playlar. Aha, Igor. O'ttiz sekund vaqti biz uzib ketdi. Timur bizning narsadir ishli. Azali nechik bo'lsin? Eng ishlasin? Tishmasin. Eng muhimi u bizning kelib tashirga tegish tugul. Lekin bizning Timur Qorag'zalan uni narsadir ishlay boshladi. Bizning endi 1 minut vaqtimiz uzib ta ketdi. Ayye. Birda kelib chiqmay. Ayda. Narsa deysiz anga? Uchinchisi qo'y. Birda qo'y kelib chiqmayali. Uchinchisini balki mana bizning kundash komanda qo'ya olib. Ayyo qo'yib qaragan edim. Menim ishov kelib chiqdi. Hali lekin sizning hali ishisida kelib chiqmay. Ham bizning shuvay trip. Vaqtimiz 10 sekund. Igor tezroq. Balkim 3-chi kishi yetishir tezroq. 5 sekund. Vaqt to'xtadi. Bo'ldi, lekin qo'yib turmasang-da bo'la Amir, chunki bizning vaqtni to'xtatganda endi u sizning kelib tushgan edi. Demak, endi biz haligi balni sanamayapmiz. Sizning birgina toyoq bosib qoldi. Amir eda ketdi. Kundash komandaga o'ngishlar tilik. Balkim ularning kelib shig'ir. Hozir bo'lsangiz 3, 2, 1 ketdik. Bizning 24 sekund vaqt o'zib ketdi. Aha, sizning endi 1 minut vaqtingiz o'zib ketdi hozir. Ayda samda. Aha, mana bizning kundash komandaning strategiya bo'lib topgan ekan, ular bizni ikisharlab qo'yarga bo'lganlar. Bizning haligi komanda shugalab o'tirib qolganlar, hal jiyalar tezroq Igorga, tezroq borib ishtirga deb tur endi. Bizning litsey yulduzlari qatnashganda da ular hal jiyib turdilar. Hozir mana narsadir ishli bizning andali. Narsa ishlaysiz sen anda? Ham vaqtni to'xtatdim. Aydaga siz biriga yaqinroq kelik.
Безне Әмир көтеп тора инде монда. Нәрсәләр ясап утырдың монда? Өлгермәдеңме? Карыйк әле, карагыз, безнең нинди матур бинабыз, манарабыз килеп чыкты. Кайсысыныкы өстәрәк икән? Әгәр дә без менә булай итеп карасак, кайсы команданың манарасы өстәрәк? Лицей йолдызлары. Әйе, менә шулай безнең лицей йолдызлары командасының манарасы өстәрәк килеп чыкты. Димәк, аларның кесәсенә тагын бер бал килеп төшә. Ә без хәзер сезнең белән гомуми нәтиҗә ясаячакбыз. Шуңа күрә, дустым, бездән аерылма. Шулай итеп уеныбыз ахырына да якынлашты. Сезнең белән бүген Акбарс командасы һәм Лицей йолдызлары. Әйе, әлеге ике команда булды, ләкин алардан тыш сезнең белән мин Фирүзә булдым. Дустым, әгәр дә синең безнең башка тапшыруларны да карыйсың килсә, безнең Шаян ТВ сайтына кер һәм инде башка чыгарылышларны кара. Шулай итеп, әгәр дә бүгенге уеныбызга гомуми нәтиҗә ясасак, бүген инде бер балга гына калышып безнең лицей йолдызлары җиңелделәр. Ә инде Акбарс командасы җиңде. Афәрин! Сезне чын күңелдән котлыйбыз. Ә сезгә инде бер дә моңсуламаска теләкләр теләп, киләчәктә уңышлар теләп калабыз. Ә синең белән, дустым, инде сау булашабыз. Сау булыгыз!